Исәнмесез яраткан тамашачыларыбыз. Эфирда лайыклы хит тапшыруы һәм аның мөхәррире мин Эльвира Шакирова. Бүген лайыклы хитның үзенчәлекле чыгарылышы. Беренчедән, ул 2021 елда соңгысы булачак. Икенчедән, бүген лайыклы хитның декабрь айы җиңүчесен игълан итәчәкбез. Тапшыруыбызны яңа елга багышларга булдык. Артистлар яңа елны кайда, кем белән каршы алачак? Кыш бабайдан нинди бүләк көтәләр? Бу хакта хәзер сөйләшербез. Тапшыруны кунагыбыз белән әңгәмәдән башлыйбыз. Бездә кунакта популяр җырчы Гөлназ Шәрипҗанова. Сәлам, Гөлназ. Сәлам, Эльвира. Сәлам барлык тамашачыларыбызга. Сине якынлашып килүче яңа ел белән котлыйбыз. Зур рәхмәт, сине дә, сезне дә, барыгызны да. Гөлназ, декабрь артистлар өчен кызу чор. Килешәсеңме? Бик кызу. Сез дә яңа елга әзерләнә башлагансыздыр инде. Без инде күптән 2022 елда яшәйбез, дөресен генә әйткәндә. Менә безнең график буенча барысы да язылган, тупланган 31 декабрьгә хәтле һәм инде январьга да күчтек. Гөлназ, син кыш бабайга ышанасыңмы? Ышанам. Быел хат яздыңмы соң әле кыш бабайга? Яздым. Кыш бабай ул мин. Шулаймы ни? Бу балалар өчендер инде. Ышанам. Үз-үземә ышанам. Шуннан да менә хәзер балаларыбыз да үсеп баралар һәм кыш бабайның кем икәнен алар аңлыйлар. Хатлар яздылар. Теге тәмле печенькларын, süтләрен шыршы астына куйдылар. Әле бүген дә Асылбикә кызыбыз уянып, әнигә ди кыш бабай килеп ашап китмәде ди. Мәйтәм, кызым, ул бит 31 декабрь көнне генә килеп ашап китә, чөнки әле аның бүләге кайтып җитмәгән кибетеннән. Шигендә мин аңа кыш бабай мәйтәм килеп җитмәде әле дип җавап бирдем. Гөлназ, хәзер сиңа блиц сораштыру тәкъдим итәм. Син әзерме? Әйдәгез. Киттекме? Әйдә, беренче сорау. Казандагы балалар театрының исеме ничек? Әкият. Әйе, ки дөрес. 3 аршын җир әсәренең авторы кем? Аяз Гыйләҗев яки Галиәскәр Камал? Мин белмим, бу Аяз Гыйләҗев булсын. Дөрес. Беләсең? Иң яраткан җиләк җимешең? Җиләк җимеше. Ага. Иң истәлекле көнең? Туй көнебез. Һәм соңгы сорау, нәрсә ул моң? Моң ул татар халкының үз ишендә генә була торган ниндидер бер сихри, бер җипселләр. Җавапларың өчен бик зур рәхмәт, Гөлназ. Мәйдан каналын караучыларга нинди теләкләрең бар? Безне караган мәйдан тамашачыларга да шуны әйтәсем килә. Бүгенге көндә мөһим түгел кем син. Артистмы син, алып баручымы син, режиссермы син, видеооператормы син, директормы, депутатмы? Иң мөһиме кеше булып калырга кирәк. Һәм алдагы көннәрегездә дә менә шушы хисне онытмыйча, чөнки без шушы ниндидер катлаулы вакытта яшәйбез хәзер барыбызда. Җиңелрәк булыйк, елмаеп яшик, һәм инде әлбәттә сәләмә булыйк. Амин дип әйтәсе килә инде бу матур сүзләрдән соң. Хәзер әйдә клипка күчәбез. Biz tırmışta gül нәрсәдер көтәбез. Мәсәлән, хезмәт хакын, ял көннәрен, тәшүнең кире кайтып китүен, ис һәм тәм сизүнең кире кайтуын. Исәнмесез, эфирда әйдә шәйник тапшыруы. Әйдә шәйник. Бүген безнең студия кунаклары шулай ук көтә-көтә гарык булган кешеләр. Танышыйк әле. Бүген безнең студиябызның кунагы Татарстанның, Башкортстанның үзешчән популяр артисты Радик Фатхетдинов. Каршы алыгыз. Мен бик популяр артист, иҗади кеше. Беләсездер инде. Беләсез бит, бөтенегез. Һәм нәрсә әйтмәкче, 1 ел буе мен беләсез бер нәрсә көтәм. Нәрсә? Аранжировка. Ол аранжировка ясауның нәрсәсе бардыр инде. Хәзерге бит татар җырчыларының бүтән җырларының аранжировкалары бүтәнесе дә бер төсле. Siz minne küleş, что ли, мен аңламын.
Şulay bit indi. Әйдә, шәйнәп торма мин әле. Siz gaile psixologu tanıştığınızın karşın. Tanıştığınız. Aytı güzel Radik. Kim ol aranjировщик? Kim? Мухин? Марат Мухин. İhtibar ekranğa. Шалтыратам, трубкасын алмай. Студиясына бардым, студиясының ишігі бикле. Вообще, мене бір сөз білен генә әйткәндә, мене ғарық уже. Stüdyomuzun ikinci konağı karşı alığız. Рәхим итегез. Мин кайчандыр 25 елга төзелә башлаган йортта ипотека фатир алган идем. ЖК 1000 торак комплексыннан 6 ел буе эшләктем, әле дә тапшырмадылар. Bilgili bir çıganaklarga ышансаң, застройщик Саматов уятсыз хаманда кашып йөри. Дөресен әйткәндә, көтә гарык булдым инде мин. Хираттагы кунагыбызны каршы алыйк. Әйдәгез, Шәйник. Минем Аллага шөкер бар да яхшы. Мин артистта түгел, фатирым да бар. Но мин шулай ук сездән кебек көтеп яшим. Хатынымның узак итеп җыенганын көтеп яшим. Һәр көнне бит ул. Көндез, иртән, кич, көттерә. Менә хәзер үзе дә килеп җитәргә тиеш. Бераз көтик инде. Әйдәгез, ул килеп җиткәнче берничә репортаж карап үтик. Мин бит сине шундай көтә арып бетте. Һәр төн сайын бер абымнан сине сорап йоклап киттем. Мин бит сине шундай көттем. Мин ялгыштым, мин кап кидем. Син чыкканчы юлларыма, ятларны син дия идем. Мин бит сине шундай көттем. Мин ялгыштым, мин кап кидем. Син чыкканчы юлларыма, ятларны син дия идем. Мин бит сине шундай көттем. Антлар вәгъдә сагыш иштем. Очраттым да бүгеннән үк, мәңгелеккә диеп сөйдем. Мин бит сине шундай көттем. Мин ялгыштым, мин кап кидем. Син чыкканчы юлларыма, ятларны син дия идем. Мин бит сине шундай көттем. Көтә арып беттем. Һәр төн сайын бер абымнан Сине сырап йоклап киттем. Мин бит сине шундай көттем. Мин ялгыштым, мин кат кидем. Син чыкканчы юлларыма, ятларны син дия идем. Мин бит сине шундай көттем. Мин ялгыштым, мин кат кидем. Син чыкканчы юлларыма, ятларны син дия идем. Мин сине көттем.
Яңа ел алды артистлар өчен урак өсте. Җырчылар төрле корпоративларда, мәҗлесләрдә эшли. Ә менә Фазлыевлар быел яңа ел чорында эшләмәскә булган. Яңа елны каршы алырга авылдан әни киләчәк. Юлбарыс елын шәһәр читендә гаилә дусларыбыз белән бергә каршы алырга исәп диде Алсу Фазлыева. Язмышыма бирде Ходай сине, яшьлек сукмагыннан узганда. Яратуым кеше арта бара, моңлы җырым таңда сузганда. Язлар булыр гөлдәй күңелемә, назың белән мине караттың. Моңсу күзләреңә мин гашыгмын, серле күзләреңне яраттым. Язлар булыр гөлдәй күңелемә, назың белән мине караттың. Моңсу күзләреңә мин гашыгмын, серле күзләреңне яраттым. Иңнәребез булсын безгә терәк, юлларыбыз булсын гел уртак. Җимеш агачыбыз чәчәк кыймас, тигезлектә гомер без булсак. Язлар булыр керде күңелемә, назың белән мине караттың. Моңсу күзләреңә мин гашыгмын, серле күзләреңне яраттым. Язлар булыр керде күңелемә, назың белән мине караттың. Моңсу күзләреңә мин гашыгмын, серле күзләреңне яраттым. Язмышыма рәхмәтлемен бүген, бәхет көтәм килер көндә дә. Безнең сөю мәңге янып торсын, аяктысы булып төнләдә. Язлар булып кердең күңелемә, назың белән мине караттың. Моңсу күзләреңә мин гашыйкмын, серле күзләреңне яраттым. Язлар булып кердең күңелемә, назың белән мине караттың. Моңсу күзләреңә мин гашыйкмын, серле күзләреңне яраттым. Моңсу күзләреңә мин гашыйкмын, серле күзләреңне яраттым. Хит парадны Динә Вәлиеваның «Китмә хыял» җыры дәвам итә. Динәнең эшмәкәрлек белән шөгыльләнүен күпләр белә. Бу көннәрдә Динә яңа проект өчен бәллүр люстралар сайлап йөрде. Кыскасы, Динәнең яңа ел алды бик кызу темпта үтә. Мин синең сүрәтеңне хыялда тудырдым. Йөрәктән ут
салып шифалы төнерді Қарашым шақырды ераққа Хыялым изгілім жетер ме ұзаққа Кетме хыял, кетме дағыларым Yazmışımda nege tabılmadı Gitme hıyal, gitme dağlarım Yazmışımda nege Çık yoluma Şu kadar susadım nasıl acılığına Yaratam diyermen karşına yıgırım Yaşar biz var bulup Pekitke dörünüp Gitme hıyal, gitme dağlarım Yazmışım da nega tabılmadı Gitme hıyal, gitme dağlarım Yazmışım da nega tabılmadı Gitme hıyal, gitme dağlarım Yazmışım da nega tabılmadı Ландыш Нигъмәтҗанованың төпчек улы Каюм авырып киткән. Балалар ширләсә күзгә берни дә күренми. Шуңа күрә яңа ел кәйфе әллә ни сизелми әле. Кыш бабайга хат язарга да вакыт юк. Иң зур бүләк әлбәттә сәламәтлек диде Ландыш. Таишевлар гаиләсенә без дә саулык, сәламәтлек телибез. Безнең матур бары диләр, сакланырлык сез диләр, туры киләсең миңа.
tezlenip Ming'a təqdim yasarsın Qoyşan indi toy baldarın Ming'a bule gidersen Qoyşan indi min ing mahtur Toy gülmegin diyermen Qoyşan indi dost kızlarını Kıllaştırıp ötermen Ömürler uzib bara Turmuşta ötüp bara 10 yıl indi yaşaybiz Suyganim dip aytasang Bo'laklarga ko'masin Motor turmush itamiz Balalar o'sib bara Yoshligim o'tib bara Shuliq bir so'rov Ko'klarga so'rov Qo'yshan, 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 qo'yshan Endi bir tezlanib Ming'a taqdim yasarsın Qo'yshan endi to'y baldarin Ming'a bo'la gidersen Qo'yshan endi men eng mahtur To'y ko'lmagin diyarman Qo'yshan endi do'st qizlarni Killashtirib o'tarman Qo'yshan, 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 qo'yshan Endi bir tezlanib Ming'a taqdim yasarsın Qo'yshan endi to'y baldarin Ming'a bo'la gidersen Qo'yshan endi men eng mahtur To'y ko'lmagin kiyarman Qo'yshan endi do'st qizlarni Killashtirib o'tarman Qo'yshan endi o'tarman Хит парадның нәни катнашучысы Сәфина Минхажева яңа елны гаилә белән каршылабыз диде. Кыш бабайдан барлык якыннарыма сәламәтлек, үземә укуымда уңышлар сорадым ди Сәфина. Бүләккә килгәндә рәсем ясарга яратучы Сәфина кыш бабайдан рәссамнар өчен махсус фломастерлар сораган. Bu şıqırdan oqqan ok şişmənin Şıqqan jirgə yəndə qoşulsa Tuvaqlanıb
Бәйрәмовлар гаиләсе традиция буенча яңа ел көнне кичке сәгать 5-ләр тирәсендә табын артына җыела. Аннан соң бергәләп чыршы янына чыгабыз, саф һавада йөреп кайтабыз, яңа ел җиткәндә яңадан табын артына җыелабыз. Яңа елны һәр вакыт өйдә каршылабыз, диде Ләйсән Гыймаева. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, кирәк икәнлеген үзеңнең. Әгәр тойсаң алтын бер төгенә, тиң икәнен һәрбер сүзеңнең. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, кирәклеген йөрәк җылыңның. Әгәр тойсаң чын корышта итеп, син яшәгән гаилә тылыңны. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, җаным диеп дәшсә якының. Җирдә яшәү рәхәт, бүтәннәргә җылы бирә алса ялкының. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Регина Тимербулатова яңа елны ире һәм дуслары белән каршы алырга җыена. Безнең гаиләдә гыйнвар ае кунактан кунакка йөреп үтә. 1 гыйнвар көнне әтиәниләр янына барабыз, 2 гыйнвар көнне туганнар белән дәвәнинең туган көненә җыелабыз. 10 гыйнвар көнне исә иремнең туган көне булачак. Кыш бабайдан бар тик саулык, матур тыныч, мул бәхетле тормыш сорыйм, диде Регина. Биш гомер бирелә дисәләр дә, мин сине сайлар идем җаным. Синең янәшәңдә булсын иде һәрбер атан танарым. Тик синең белән, тик синең янда, мин бәхетле шушы дөньяда. Тик синең
шушы дөньяда, тик синең белән, тик синең янда. Мин бар канатлы бергә булганда. Синең сулыштан көнем яктыра, киләчәк безне алга чакыра. Мәхәббәт дигән йолдыз нурыннан юлны офык яктыра. Тик синең белән, тик синең янда. Мин бәхетле шушы дөньяда, тик синең белән, тик синең янда. Мин пар канатлы бергә булганда. Тик синең белән, тик синең янда. Мин бәхетле шушы дөньяда, тик синең белән, тик синең янда. Мин пар канатлы бергә булганда, тик синең белән, тик синең янда. Мин бәхетле шушы дөньяда, тик синең белән, тик синең янда. Мин пар канатлы бергә булганда, тик синең белән, тик синең янда. Мин пар канатлы бергә булганда. Тапшыруыбыздың тағын бір қонағы яш һәм талантлы җырчы Марат Яруллин. Сәлам, Марат. Сәлам, Эльвира. Исәнмесез, дуслар? Ничек кәйфләр? Кәйфләр әйбәт. Марат, яңа ел рухы сизеләме? Ничек әйтергә инде? Сизеләдер дип уйлыйм инде. Алга төшкәч инде ул сизелә, чөнки йортта бөтен туганнар белән әти-әни янына җыелабыз. Шунда сизелә башлый. Яңа елны шунда димәк каршы аласыз, әйме? Алла берсе, әти-әни белән туган авылыбызда. Синең яшәү төп урының кайдасың? Марат, син менә үзең Түбән Новгородта, нәйме Мәскәүдә дә, син Казанда да. Кайчан Казанга күченәсең инде? Әйе, шул мин үзем Түбән Новгород өлкәсе Кызыл Октябрь районында туып үскән Актуг авылында, атаклы безнең авылыбыз Актуг авылы, Рәшит Багаповның туган авылы. Шунда туып үскән. 16-17 яшенә тиклем мин яшәдем авылда, аннары күчендем Мәскәүгә. 11-12 ел яшәдем. Үзем дә сизми торамын, һаман Казанда. Казанга тартыла име күңел? Казанга тартыла. Казан минем өчен ничектер менә йөрәгемдә отдельный урын бар. Марат, син бит инде менә зур сәхнәдә инде 5 елдан артык иҗат итәсең дип беләбез, әйбет. Шулайдыр инде. Бүгенге көндә синең үз тамашачың бармы? Минем уйламыйча бар. Хатын-кыз инде һәр вакытта. Яшь кызлар. Шулай булыр инде, өйләнмәгән яшь егеткә кем килсен? 99% инде ул кызлар. Әйе, аның 1% егетләр кайсылары минем җырларымны тыңларга түгел. Юк, андыйлары да бар инде, мин дип уйлыйм. Но в основном алар кызлар карарга килә инде. Марат, син үзең ул дискотекаларда кызлар белән танышасыңмы? Танышмыйча булмый инде, танышмыйча кая барасың. Һәр дискотекада шулаймы? Һәр дискотекада. Ага, димәк синең билгеле бер очрашып йөргән кызың әлегә юк. Мин әйтәм, шул вопрос кайчан булыр инде икән. Шуны көттең име син бу сорауны? Әйе, ул минем тормышымда ул 3 кенә сорау. Кайчан яңа җыр, кызың бармы? Кайчан өйләнәсең? Ну, может, әллә кайчан концерт булачак. Әйе. Әйдә, менә башта шунысына җавап бирәбез. Очрашып йөргән кызың бармы? Бүгенгесе көнне йөрәгем минем буш. Шулай ук. Шулай. Шулай да менә хыялыңдагы кыз нинди булырга тиеш ул? Хыялымдагы Пәрәмәт пешерергә тиеш инде ул, самый главный. Енді дөресен әйткәндә, шул сорауны тоже бирәләр һәр вакытта да. Мин әйтә алмыйм, миңа ул кеше белән рәхәт булырга тиеш, күңелле булырга тиеш. Әйтик, ул кеше белән һәр вакытта да тема булырга тиеш, нәрсә турында сөйләшергә, минем кешем булырга тиеш ул. Шулайрак. Аңлашылды. Марат, менә без хәзер әңгәмәнең блиц сораштыру өлешенә килеп җиттек. Әйе. Башлыйбызмы? Әйдәгез. Әйдә, беренче сорау. 1 елда ничә ай?
12. Дөрес. Икенче сорау. Исемдә калганнар әсәрен кем язган? Тукай. Габдулла Тукай, Тукай. Нақшулай, дөрес. Марат, синең яраткан җырың нинди? Сағынырсың. Әйдә шуны җырлыйбыз. Хәзер үк. Әйе, хәзер. Сағынырсың әле, сағынырсың, ялгышыңны үзең танырсың, бергә булган матур тормышларыны кире кайтарырдай буларсың. Афәрин. Бик матур булды. Бик матур. Киләсе сорау си нотасы кергән чәчәк исеме. Сирень. Сирень. Әйе. Шулаймы ни? Әйе, дөрес, сирень чәчәге. Әле. Һәм соңгы сорау. 2022 ел нәрсә елы? Юлбарыс. Дөрес. Тигр. Син барлык сорауларга да лайыклы дәрәҗәдә җавап бирдең, Марат. Рәхмәт. Тәбриклим сине. Рәхмәт бик зур. Марат, хәзер синнән яңа ел теләкләре. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле телевизор караучылар, сезне киләсе яңа еллар белән тәбриклим. Исәнлек, саулык, иң мөһиме шул булсын. Яннарыгызда һәр вакытта да сезнең якыннарыгыз, туганнарыгыз булсын. Яңа ел яхшы ягы белән килгән булсын. Яңа еллар белән сезне тәбриклим. Мәйдан канун карагыз. Рәхмәт, сине дә котлыйбыз чын күңелдән. Барлык хыялларың чынга ашсын. Үсә безнең сөю хакларына Утырткан бик матур чыршылар Синнән башка сөеклем дип хәзер Кемнәр мине, кемнәр каршылар Сагынырсың әле, сагынырсың Ялгышыңны үзең танырсың Бергә булган матур тормышларыны Кире кайтарырдай буларсың Сагынырсың әле, сагынырсың Ялгышыңны үзең танырсың Бергә булган матур тормышларыны Кире кайтарырдай буларсың Аңламыйда калдым киткәнеңне Шит ятларга күзең төшкәнне Ничек синнән башка яшәрмен соң Беләсең бит өзелеп сөйгәнне Сагынырсың әле, сагынырсың Ялгышыңны үзең танырсың Бергә булган матур тормышларыны Кире кайтарырдай буларсың Сагынырсың әле, сагынырсың Ялгышыңны үзең танырсың Бергә булган матур тормышларыны Кире кайтарырдай буларсың Безнең сөю хакларына Утырткан бик матур чыршылар Синнән башка сөеклем дип хәзер Кемнәр мине, кемнәр каршылар Сагынырсың әле, сагынырсың Ялгышыңны үзең танырсың Бергә булган матур тормышларыны Кайтарырдай буларсың Сагынырсың әле, сагынырсың Ялгышыңны үзең танырсың Бергә булган матур тормышларыны Кире кайтарырдай буларсың Сагынырсың әле, сагынырсың әле Кайтарырдай буларсың
Рөстәм Гыйльфанов яңа елны гаиләсе белән каршы алачак. Чыршы бизибез, теләкләр телибез. Кыш бабайдан быел иң мөһим булган сәламәтлек, җан тынычлыгы сорар идем. Бу авыруларның тизрәк үтеп китеп, барыбызның да элеккечә матур тормышта яшәвебезне телим, диде Рөстәм. Aşık süzün жылы көңелің кең Қиынлықтан сақлый тұрған фәрештәмсің Бар дүнияның мәрхәмәтін жиғансыңда Бар изгелік сыйфатлары сыйған сиңа Әткәй белән әнекәйемне алыштырган Бу дөньяда бик тә газиз якын булган Апам бит син Бик тә газиз якын булган Апам бит син Кара түндә якты айда яктыртканда Салкын көндә кояш булып жылытканда Ялгышканда юл күрсәтеп тыйганда син Таратмыйча барыбызны җыйганда Син булганга җиңел генә үтә еллар Күңел тулса кочагыңа сыйнып елар Апам бит син Кочагыңа сыйнып елар Апам бит син Авырлыклар, каршылыклар сындырмады Хыянәткә, сүзгә урын калдырмады Барыбызга үлге булган, үрнәк булган Өстәлеңдә һәр чак тулы нигъмәт торган Син бер генә диеп әйтсәм булмас ялган Кирәк чакта киңәш сорап килә алган Апам бит син Киңәш сорап килә алган Апам бит син Апам бит
Ринаш Шихапов яңа ел алдыннан Мисырга барып ял итеп кайтты. Елына берничә тапкыр чит илдә ял итеп көч җыеп кайтырга тырышам. Яңа елны гаиләм белән өйдә каршы алырга исәп дип Ринас һәммәгезне якынлашып килүче яңа ел белән котлады. Keylerinin güleş yüzlerinde ol sultan nurları şağıla balam bağırım deyip ündeşüve şişme jırı bulup oğula Kaderin belep yaşayıp Öngeylerinin kaderi kalmasın Öngeylerge uzun ömür dileyip Ok bəxtlər birge otlasın Öngeylerge uzun ömür dileyip Ok bəxtlər birge otlasın Keylerinin uzun tılımları Dolğun jiller ise şoyqala Şeşlerini de talirden keleri Sihri mumlu güler şıvara Yaşık öngeylerinin kaderi kalmasın Öngeylerge uzun ömür dileyip Ok bəxtlər birge otlasın Hasretlerden uksi Kaynar göz yaşları dammasın Bala koyun halin nişik deyip Yürekleri erinip yanmasın Öngeylerinin kaderin bilip yaşayıp Öngeylerinin kaderi kalmasın Öngeylerge uzun ömür dileyip Ok bəxtlər birge otlasın Öngeylerge uzun ömür dileyip Ok bəxtlər birge otlasın
Гүлләре бергә атласын. Нихаят, лайыклы хитнең декабрь айы җиңүчесен игълан итәр чак җитте. Димәк, сезнең тавышлар ярдәме белән бу айда Ринас Шихаповның әнкәйләргә җыры җиңү яулады. Ринасны чын күңелдән котлыйбыз, киләчәктә дә зур уңышлар телибез. Дуслар, без Мәйдан каналының иҗат төркеме сезне якынлашып килүче яңа ел белән котлыйбыз. Яңа ел сезгә бәхетле мизгелләр, матур вакыйгалар, яхшы хәбәрләр, саулык, сәламәтлек алып килсен. 31 декабрь көнне Мәйдан каналында гаҗәеп шәп яңа ел тамашасын карагыз. Сезнең белән мин, тапшыруның мөхәррире Эльвира Шакирова булдым. Мәйдан каналыннан аерылмагыз.